Шығарылышыбызны дини вазғияттегі яңалыклар белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Иман, мәдәният, мәгърифәт үзәге оешуга быел 3 ел. Аз гына вакыт эчендә үзәк шактый нәтиҗәле күрсәткечләргә ирешкән. Иман үзәге күп кенә чаралар үткәреп килә. Без яшьләр белән дә эшлибез, алалар белән дә эшлибез. Иман үзәгенең төп максаты халкыбызга бай рухи мирасыбызны җиткерү. Үзәкнең быелгысы елда төп казанышы Галимҗан Барудиның 1 һәм 2 хәдисләр китабының гарәп теленнән тәрҗемә ителеп бастырылып чыгарылуы. Мәгълүм булганча 1 җыентык февраль аенда, ә икенчесе шушы кичәдә тәкъдир ителде. Гаҗәеп зур хезмәт. Чөнки дини тәгълиматның иң шушындай үзәкләреннән булган, büyük галимнәрдән алынган шул фикерләрне ул бүгенге көндә гарәп теленнән тәрҗемә итеп безгә тәкъдим итә. Тантана вакытында Апанай мәдрәсәсе шәкертләренә гомумән үзәк эшчәнлеген җәелдерүдә катнашучыларга сертификатлар тапшырылды. Коллекция җыюга башлады, алхамдулилlah. Татарлар мөселманнар арасында дөньяда иң беренче булып 1803 елда Коръән бастырган. Халкыбыз тарихында тәфсирләр күп чыкты. Берничә ел элек Каләм Шәриф мәгънәви тәрҗемә басмасы Диния нәзарәте тарафыннан әзерләнде һәм аның аудио варианты да халыкка барып иреште. Ә күптән түгел Каләм Шәриф Braille хәрефләре белән басылып чыкты. Хәзер китапны күзләре күрмәүче мөэмин кардәшләр дә укый ала. Күп сорыйлар, безнең сукырлар ул беренче тапкыр чыга. Дөнья күрә, чөнки безнең сукырларыбызда шушы Коръәнне укып, аның тәрҗемәсен белергә тели. Шуңа күрә Каләм Шәриф мәгънәви тәрҗемә китабы Ярдәм хәйрия фонды ярдәмендә башкарылган изге гамәлләрнең берсе генә. Ә калган бихисап гамәлләр белән Илдар хәзрәт Баязитов 2022 ел нәтиҗәләре буенча матбугат очрашуында таныштырды. Ярдәм хәйрия фонды 2022 ел башыннан мохтаҗлар өчен барлыгы 3 миллион 18 мең сумлык сертификат тапшырган. Очрашуда шулай ук күп функцияле Дон спорт комплексы эшли башлау, бер-беребезгә ярдәм итик һәм йөрәк белән күрү һәм ишетү проектлары турында мәгълүмат бирелде. Алланың рәхмәте белән Ярдәм фонды тарафыннан безнең күп социаль проектлар эшләнде. Терлекләндерү үзәге эшләп бара, курсларга без шулай ук кабул итәбез. Мобилизацияләнгән хәрбиләрнең гаиләләренә азык-төлек алу өчен ярдәм итүгә юнәлдерелгән батырлык акциясе нәтиҗәсендә 180 мең сумлык медикамент, 336 мең сумлык кием-салым һәм аяк киеме тапшырылган. Левченко бистәсендә Сөләйман мәчете яңартып төзелә. Бу изге эшләрне башкаруда иганәчеләрнең дә өлеше зур. Бик зур рәхмәт шул ярдәмгә, аның җитәкчеләргә. Ул шундый яхшы, шундый мөһим эш, безгә аның шанс булды анда ирешергә. Ярдәм фондының эш төркеме зур түгел, әмма һәрберсенә фидакарлык хас. Без нинди генә авырлыклар килсә дә, Аллага шөкер, сынатмаска тырышабыз һәм алга барабыз. Яңа проектлар эшләбез, яңа уңышларга ирешәбез һәм безнең җитәкчеләребез бу җиңүләрне яулар өчен бик күп тырышлык бирәләр. Күркәм гадәткә кергән очрашу барышында дини темага язучы, аеруча Ярдәм хәйрия фонды эшчәнлеген халыкка җиткерүче журналистларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Biz endi jurnalistlar bizning halimizdan kelgancha bu ishda qalamimiz bilan, mikrofonimiz bilan, kameramiz bilan, mikrofonimiz bilan ayma buluşabız, yordam etamiz halimizdan kelgancha ayma. Endi mening o'zimning misol uchun Bulg'or radiosundagi topshiriqlarda shu yordam eshitining proyektlar turida biz сөйлибез, алар алып барган эшчәнлек турында сөйлибез. Бу бит инде кешеләргә шушы ярдәм итүгә бер юл ачаймы, кемнәрдер бәлки дөрестән дә изгелек эшлисе киләдер, җәннәтле буласы киләдер әйме. Ләкин юлларын белмидер. Без инде шуны аңлатабыз. Барыбызның да ярдәмләшеп яшәргә мөмкинлеге булсын дигән теләктә бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү.